2021 елда булган корылык авыл хуҗалыгы тармагына шактый авырлыклар китерде. Моңа карамастан республикада Кукмара районы алдынгылар рәтендә. Восток хуҗалыгында булган семинар киңәшмәдә районыбызның күрсәткечләрен Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаэль Фаттахов югары бәяләде. Җитештерү буенча беренче урында республика күләмендә Кукмара районы беренче урында тырышып эшлисез, но әле потенциалыбыз зур. Корылык җирле аграрияларны яңа технологияләр ярдәмендә эзләнүләргә тергән. Быелгы чәчүдә Восток хуҗалыгы минераль ашламаларны җибетеп кертү технологиясын кулланачак. Яңгырлар булмау очрагында ашламаны кыры рәвештә керткәндә аның 20% гына тамырга барып җитә. Ә җибетеп керткәндә үзләштерү коэффициенты 80%-ка кадәр җитәчәк дип Восток хуҗалыгы җитәкчесе Алексей Леонтьев. Ашламаның бер өлешен шушы сыек формадагы ашламалар белән кулланырга дигән фикергә килдек. Моны инде үзебезнең Көньяк районнарда үсемлекчелек белән шөгыльләнә торган хуҗалыклар инде киң куллана. Беренчесендә сульфат калий, карбамид, моноамонофосфатны куштык. Икенчесендә карбонат калий, моноамонофосфат, карбамидны куштык. Карбонат калий кушылган җикүдә осадок юк, эребетә. Менә монда сульфат калий куштык. Сульфат калий эреми. Моны без җиргә кертә алмыйбыз. Башка регионнарга тәҗрибә уртаклашырга барганнан соң әлеге ысулга тукталырга карар итәләр. Кирәкле техника һәм җиһазлар әзер. Ашламаны җибетеп кертүнең тагын бер отышлы ягы хуҗалык өчен аның күпкә арзан булуы. Пленар утырышта Восток хуҗалыгының күрсәткечләре белән танышып, 2022 елга Кукмара районының авыл хуҗалыгы тармагына куйган максат һәм бурычлары аталды. Ел ярымлык карманы хәстәрләргә кирәк, шуңа күрә 50 центнерга якын безгә бөртекләрдән уңыш алырга кирәк. 150, хәтта 200 центнер инде однолетний травалар белән многолетний травалардан безгә уңышны алырга кирәк. Инде 300 центнер, 350 центнер хәтле кукуруздан безгә силос әзерләргә шундый зур күләмле карма базасын һәм зерно базасын безгә хәстәрләү өчен шундый зур күләмне үзебезгә бурыч алабыз. Асыл Мөхәммәтҗанова, Динар Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.